Яшьлек спорт комплексында оештырылган зур масштаблы ярышларда Татарстан Республикасы волейбол федерациясе вәкилләре, республиканың төрле районнарыннан килгән җитәкчеләр, спорт мәктәпләренең волейбол буенча тренерлары катнашты. Ярышларда катнашучыларны район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләгәч, республика ярышларының баш хөкемдары Алексей Овощников уен тәртибе белән таныштырды. Финальные игры Кубка Президента Федерации волейбола Республики Татарстан среди промышленных предприятий и сельских муниципальных районов. Победители этих соревнований, призеры, получают сертификаты на большие суммы на приобретение волейбольного инвентаря. Впервые проводится в этом прекрасном, замечательном комплексе «Яшьлек» в Муслюмовском районе. Две площадки, на которых будут играть все наши команды, сельские и сразу на обеих площадках будут играть. Бүгенге безнең ярышларның инде зональный этаплары тоже безнең Мөслимдә үтте инде. Бу инде 14 елдан башланган ярышларның берсе. Минем әйтәсе килә инде, монда командада бер кыз уйнарга тиеш. Студентлар яшендәге ярышлар түгел, ә эшмәкәрләр арасында и ограничение 22 яшь булырга тиеш бу ярышта катнашырга инде. В Муслюмово эти соревнования, Кубок Президента Федерации волейбола Республики Татарстан, проходят в первый раз. Мы стараемся от Федерации волейбола назначать в разных районах, не повторяться, стараемся каждый раз проводить в каком-нибудь новом районе эти соревнования. Финал этого кубка. Мондый масштаблы ярышлар быел уникенче мәртәбә оештырыла. 2014 елда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе, Татарстан Республикасы Волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин республиканың сәнәгать предприятиеләре һәм авыл муниципаль районнары хезмәткәрләре арасында соңгы елларда беренче масштаблы волейбол форумын уздыру инициативасы белән чыкты. Шуңа бәйле рәвештә, күп баскычлы волейбол марафонын оештыру һәм уздыру ихтыяҗы туды. Без Сарманнан, Сарман сборная белән бу ярышта Кубок Президента да без уже, наверное, алтынчы ел катнашабыз. Башка елларны финалга чыгаек, теге елны чыгып булмады менә, быелны Аллага шөкер чыктык. Волейбол белән ие байтактан катнашабыз. Команда безнең сплоченная, әйбәт. Бу ярыш безгә ошый, ул потому что нестандартный. Анда составта бер кыз булырга тиеш и биш малай. Шуңа күрә обычный волейболдан аерыла. Впервые приехали в Муслюмово, давно занимаемся волейболом. Я больше как организатор, то есть команда у нас сборная ПАО КАМАЗ. Очень прогрессивная такая игра, постоянно участвует, очень много работников КАМАЗа занимаются волейболом. Впервые вышли в финал, впервые приехали в Муслюмово, очень хотим победить. Вот, будут интересные игры, я думаю, что, надеюсь, такие интересные, интригующие игры. Волейболом занимаюсь я уже, по-моему, с 4 класса. Как бы до сих пор живу, нравится играть. Сейчас работаю тренером, как раз по специальности пошла. Приехали сюда, в Муслюму. Очень классная спортивная школа здесь хорошая, район, зал отличный. Приехали мы на финал Кубок Президента. Конечно, хочется выиграть. Без Буа районыннан, мин Буа команданың тренеры. Без бу ярышта инде, без бу ярышның ике мәртәбә җиңгән бар. Берсе Буада, берсе Сабада. Двукратный обладатель Кубка Президента. Мы быел килдек инде өченче тапкыр аларга, Алла теләсә. Ярышларда предприятиеләрдә эшләүче 22 яшьтән өлкәнрәк һәвәскәр командалар гына катнаша ала. Россия чемпионатының рәсми ярышларында катнашкан уенчылар рөхсәт ителми. Бу масштаблы чараның төп үзенчәлеге, финал уеннарында җиңүче һәм призер командаларга волейбол инвентарьлары алуга сертификатлар тапшырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.